Әдәбият сөючеләр мин әлбәттә лирик шагыйрә дип беләләр. Һәм үзем дә инде мин балалар өчен кайчанда булса китап чыгарырмын дип уйламаган идем. Бу китапка кызым кичкенә вакытта аңа дип кенә багышлап язылган шигырьләр тупланды күбесе. Аннан соң инде әзрәк кенә бүгенге заман яшьләрен күзәтеп, бүгенге заман балаларын күзәтеп, алар өчен үземнең күзәтүләремнән чыгып кызыклы булыр дигән фикерләремне керттем. Шулай ук монда балалар өчен һәрвакытта да алар уен белән мавыгалар бит инде. Амоним табышмаклар һәм әзрәк кенә аларның башларын эшләтер өчен шундый кызыклы шигырьләрне дә кертәсем килде. Мөгаен әти-әниләре аларга булышып, алар шушы китапны бергәләп укып чыга алырлар дип уйлыйм. Бу китап урта яшьтәге балалар өчендер инде. Балалар бакчаларының өлкән төркемнәре өчен дә мөмкин. Һәм монда балалар бәлки кайберләре үзләрен дә танырлар дип уйлыйм. Китап нәшрияты менә шулай матур иттереп бу китапны чыгарды. Бик зур рәхмәт аларга. Аның рәссамы минем кызым Айсылу Гарипова һәм ул миңа шул ягы белән дә бик кадерле бу китап.